Уңган хатын малай таба дейіп, ул тапқанны зырлау электен, эй онысы, һәр баланы сондуғаштай күреп, эй түренә бәллү эленгән. Мәшәкате, мәхәббәте бергә, бала урны гел түрдән, тик шулай да малай анасына олы хөрмәт гомердән. Кайнананың йөзе айдай балкый, үз алдына йөри сөйләнеп, «Эйнең кие, килен белән икән, яхшы икән улым иләнеп». Киленебез шынлап яратылган үзен изе баскан туфрактан, гел дә инде менә минем кебек баш балага малай апкайткан. Малай тапкан килен кемнән ким ул? Ишәйтүче нәсел арыны. Ул яшь бикәш иде кичә генә, бүген зурлый нәсел ананы. Килешектә насыйп итсен аңа сөю багу, онак турынны күкрәгенә куеп сөт имезә. Егәр бирә улы антыйга, җир терәтер егет үсә икән. Күкрәк сөте хәләл андыга. Бер-бер артлы туа, өлкәннәре берсен-берсе үстерешә торган күп балалы гаиләләр аз хәзер. Әмма 2-3 балалары байтак. Улы да, кызы да булган әниләргә бер сорау бирергә яратам мин. Кайсын ныграк яратасың, кызыңнымы, улыңнымы? Җавап кызык. Кызымны бик яратам. Улым өчен җанымны ярып бирергә әзер. Менә син, агай, югыйсә анага кыз бала якынрак дигән булалар. Ни газиз, малай газиз икән ләбаса. Малайларның газизлеге ни сәбәптән? Нәсел дәвамчысымы? Дөрес. Картлык көнгә таянышмы? Дөрес. Алай гына да түгел, ил терәге дә, кирәксә күкрәге белән амбразур каплаучы да, ышкышларны сынаучы да алар бит. Иркәләнер, сөйлер, якланыр, иңнәренә баш куеп елар эчендә кирәк бит әле безгә ир-егетләр. Димәк, безнең кыйммәтләребез көчле дә, кыю да, таза сау да булырга тиеш. Шундый итеп аларны без әниләр, әтиләр тәрбияләргә тиеш. Без исә галиҗәнәп табигать генетик хисабына алдан ук салып куйган куркудан арына алмыйбыз. Куркырсың да 106 малайга 100 кыз исәбеннән салынган баланс 6 яшькә тигезләнә. Аннары малайлар саны кимегә таба китә. Малай өчен спорт төрләре сайлаганда өстенлек каратега, айкидога, димәк, малайның иминлеген тәэмин итә торган төрләренә бирелә. Шул рәвешле шәп кенә егет үсеп җитә. Һәм менә шул чагында еллар буе көтү халәтендә кысыла, тыгызлана килгән пружина шартлап сына. Сез нәрсә мине иптәшләрем алдында оятлы итәсез? Мин бала түгел дип, кайтып тузына туган көнгә барган малай. Менә кара, әни, 2 сәгать дәвамында син миңа 26 SMS-ка җибәрдең. Ата-ана аклана инде. Борчылабыз, дус ишләрең кемдер бит әле. Югыйсә дус ишләр өйгә килеп күренеп йөрсә, бу кадәресе дә сер булмас иде. Аннары дусларның үз ишләрен сайлый белә торган егет үстергәнсездер бит инде. Иртәнге 4-кә кадәр тәрәзәдән урамга карап улыбызны көттек. Ничек кайтып җитәр? Нинди машинадан төшеп калыр? Янында кем булар дип. Йокламыйча эшкә килгән хезмәттәшемне кызганып куям. Булай гел тикшереп күзәтеп торсагыз, аерым фатирга чыгам дип куркыта. Дөрес әйтә. Студент чагында АКШка барып, әтисенә машиналык акча алып кайтып биргән. Инде үзе дә җаваплы эштә эшләүче мөстәкыйль егетне булай йөдәтү килешкән эш түгел дип аларның мазасызлануын, хупламавын белдерә. Ничек борчылмыйсың? Ишәргә ярата торган компания галәксә, наркотиклар дигәне тагын. Ә менә мин белгән Габбас бабай 5 улына да мәктәпне тәмамлауга мөстәкыйльлек биргән. Улларым,
Мен сезнең яшьтә сугышка киттем. Моннан ары үз көнегезне үзегез күрегез. Минем йөземне кызартмагыз дигән. Бу бабай хәзер 2 профессорның атасы. Калган балалары да югары белемле. Барысы да дәрәҗәле кешеләр. Иң кызыгы, барысы да армияда йөреп кайткан чын егетләр. Үз улларына үрнәк әтиләр. Димәк, чын егетләр мөстәкыйльлек, ышаныч булган гаиләдә генә үсә. Məni ulum əli yasıy Birinci adımları Uyunçığın barı bala Əni söv aldındağı Qızıq itib atla bara Maturanın yürüyüşü Şuşadır yaktı dünyanın En güzel görünüşü Kızıl itib atla bara Maturanın yürüyüşü Şuşadır yaktı dünyanın En güzel görünüşü Şak şak yürüyor alğanına Özü şiksiz şatlana Gözlerinden tire yünüge Yaktı nurlar sibile Kızı bitip atla bara Maturanın yürüyüşü Şuşadır yaktı dünyanın En güzel görünüşü Kızı bitip atla bara Maturanın yürüyüşü Şuşadır yaktı dünyanın En güzel görünüşü Kaşkarıp gülüp jibere Bargan jirinden tuqta Bәxetli ona utıra Her hareketini xuplap Kızı bitip atla bara Maturanın yürüyüşü Şuşadır yaktı dünyanın En güzel görünüşü İbalağın aksız sabıy Şatlığın tursun taşıp Yaşa yaktı hıyalların Her şey gamelge vaşıp Yaşa yaktı hıyalların Her şey gamelge vaşıp
Малайлар кызлардан кай яклары белән аерыла дисәм, кычкырып көләчәксез. Юк, җенес аермасын күздә тотуым түгел. Малайлар дөньясы һәм аларны кыю да, батыр да, тәвәккәл дә, шул ук вакытта мехрибанлы да, олы йөрәкле дә ир-егет итеп үстерү турында уйлану. Узган гасыр ахырында кешелек бер нәрсәне абайлап алды. Без малайларны тәрбияли белмибез икән. Алар ялкау, начар укыйлар, җавапсызлар, кыңгыр эшләрне дә яшырак алар кыла. Малайларны тәрбияләү эшенә битарафлыктанмы бу? Әлләсең малайлар дөньясына ачыласы ишекнең ачкычын таба белмибезме? Күрәсең, соңгысы дөреслеккә якынрактыр. Киләчәктә чын ир булырга тиеш ул малайларның тәрбия дилбегәсе хатын-кызлар кулында бит. Бакчада уларны без тәрбиялибез, мәктәптә без укытабыз, югары уку йортында тагын без. Хәтта гаилә кыргач та ирләргә баш булырга омтылабыз. Ир-егетнең табигате нинди? Алар үзләре чын ир-ат нинди булырга тиеш дип саный. Хатын-кыз моны бер кайчанда тулысы белән аңлап бетерә алмас. Әмма бүген бер нәрсәне ачык беләбез. Малайларга ир-ат даирәсе җитми. Хатын-кыз арасында гына кайнашканлыктан ир-атның тормышта тоткан урынын аныкламый үсә улларыбыз. Сезнең дә хатын-кызлар авызыннан үземне аңлый торган ир-ат очратмадым дигәнне ишеткәнегез бардыр. Хатын-кызны аңлый алмаучы ул ир-атны хатын-кыз үзе тәрбияләгән бит югыйсә. Нигә шулай килеп чыгасың? Әни, сине берәдән дә рәнҗеттермәм дип йомшак куллар белән әнисенең муенына сарылучы малайдан нигә соң әле хисләргә саран егетләр үсә? Калыплашкан тормыш кануннары буенча ир-егет үзен кулда тота белергә, салкын акыл белән эш итәргә, хисләрен ачыктан-ачык күрсәтмәскә тиеш. Хатын-кыздан аермалы буларак аңа еларга, киреләнергә ярамый. Малайлар иң күп ишетә торган сүзләр ул: "Син кызмы әллә?" Бүгенге психологлар бер авыздан тәкрарлый: ир-егетнең хисси үсеше кичкенәдән бастырыла. Ә бит галимнәр күптән ачыклаган: кешенең хисчәнлеге аның интеллектын билгели. Кешенең акыл үсешеннән тыш әле хисләр дөньясы, хисләр байлыгы да бар. Хисләр байлыгы үз-үзеңнең һәм башкаларның хис тойгыларына сизгерлек, аларны аңлый, кабул итә белү. Малайларның хис тойгыларын бастыру киләчәктә психологик кыенлыклар тудырачак икән. Бу проблема бигрәк тә яшь үсмерләргә хас. Эмоциональ наданлык аларга яшьтәшләре белән аралашканда кымачаулый, көчләү, үзара сугышу, берничек тә аңлашып булмый торган вәхшилекнең сәбәбе ир баланың тормыштагы бөтен нәрсәне көч белән үлчәргә омтылуы. Мондый проблемалар булмасын өчен ир баланы кичкенәдән үз хисләрен аңлый белергә өйрәтергә кирәк диләр алар. Кызларга караганда малайлар үз-үзләренә бәяне түбәнрәк куя. Аның күңеле көн саен батырлык кылырга чакыра. Нишлисең? Табигате шундый. Ә инде уңышсызлыкка очраса, күңеле шундук буйга. Улым сары бәпкә генә, усал тилгән тимәсен. Улым алсу чәчкә генә, усал җилләр тимәсен. Улым нәни чеби сыман, усал ширләр тимәсен. Улым шибәрләрдән шибәр, усал күзләр тимәсен. Искән бер җил уңайына муен борып торма син. Тилгән димә, ширдә димә, куркып йөгереп йөрмә син. Безнең нәсел күзе яшел, гомергә баш имә син.
Сизгирлеген үстерим дисәгез, улыгыз белән хис кичерешләрегезне ешрак уртаклашыгыз дигән киңәш бирә психологлар. Башкаларның да хисләрен тасвирларга тырышыгыз. Музыка, кино, әдәбият хисләрне үстерүдә иң зур ярдәмчеләр. Улыгызны хисләрен яшермәскә өйрәтегез. Көчсезләрне кызгансын, аларга ярдәм кирәген белсен. Ятим кызчыкны кызганудан күзләренә яшь тулган балагыздан көлмәгез, оялтмагыз. Аны аңлавыгызны, кичек күңеллелегенә куануыгызны белдерегез. Танылган социолог профессор Игорь Конның «Мальчик, отец мужчины» китабында мондай юллар бар. Балаларны нәрсәгә өйрәтергә кирәген җитәкче әфәнделәр яхшы белә. Ә ничек өйрәтәсен педагогика профессорлары хәл итә. Ә менә социологлар дөньяның кая таба барганына карап, малайларны ничек тәрбияләргә ярамаганын әйтеп бирә. Тәрбиянең төп нигезе үрнәк. Ир бала янында үрнәк алырдай ир-ат булу кирәк дисәк, бу ачыш булмас. Борынгылар малайларны ничек тәрбияләргә дип баш ватмаган. Малайны ир-ат тәрбияләргә тиешлеген белгән алар. Ир баланың эчке дөньясын ир кеше генә аңлый ала. Чөнки бу кичерешләрне кайчандыр ул үзе дә кичергән. Әле безнең үзебездә, татарларда да һөнәргә өйрәнсен, дөнья күрсен, шарлансын дип ир баланы берәр һөнәр иясенә өйрәнчек итеп бирә торган булганнар. Бүген бу устазлык вазифасын спорт тренерлары, укытучылар, туганнар яки гаилә дуслары арасыннан баланың хөрмәтен казанган берәр кеше башкарала. Андый кешенең булуы бик кирәк. Ир-егет булып җитлегү дәверендә ир бала 3 чор аша кичә. Беренче чорда туганнан алып 6 яшенә кадәр бала әнисенә чытырдап ябышкан була әле. Әмма бу әтинең роле аз дигән сүз түгел. Ир бала әти белән үсәргә тиеш. Әти канун. Әнинең бурычы баланы ярату булса, әтинең бурычы өйдәге кагыйдәләрне булдыру, аларның үтәлешен таләп итү. Әти әйткәнне ярамый, һич шиксез үтәлергә тиеш. Икенче чор 14 яшькәчә дәвам итә. Бу чорда бала аңлы рәвештә әтисенә тартыла. Аңа карап ир-ат булырга өйрәнә. Улларын ялгызлары гына үстерүче әниләр аның бу таләбен аңларга тиеш. Әтисе булмаса ни, туганнар, дуслар арасында баланың аңлаучысы, киңәшчесе булырдай кеше табылырга мөмкин. Нәкъ шушы яшьтә ир балалар малайлыкның тәмен, ямен тоя башлый икән. Өченчесе, яшүсмер балиглыкка ирешкәнчегә кадәрге чор. Бу иң катлаулы чор. Әти-әни инде икенчерәк планга күчә. Баягы остазлык дигәнебез шушы чорда аеруча мөһим. Ир балага тормыш югары таләпләр куя. Шәфкатьле дә булсын ул, җибеп тә төшмәсен, кыю да булсын. Куркыныч вакыйгаларга да тарымасын, акыллы да булсын, эшчән дә булсын. Четерекле хәлләрдән чыгу җаен таба да белсен. Шушы сыйфатлар ир балага барысы да бер юла сыйып бетәргә тиеш. Улым бар бит минем, куанычым, таянычым, алтын канатым, нур сипсен дип җиргә, исемен дә Айнур дип куйдым яратып. Ай нуры да, ил нуры да булсын, күңелемнең сүнмәс нуры да, үзем китсәм, җирдә улым кала. Җир язмышы улым кулында. Улым бар бит минем мактанычым, ил терәге алтын канатым, мин бәхетле. Җирем үз улына ай нурын дип дәшсә яратып.
алтыным батырқайым, ел үсәрне күннәр үсіп, тап егет болу жайым, егет булып, бүркет булып, үсін улым зур булып, шатландырып, қуандырып, бәхет тауфиқлы булып, егет булып, бүркет булып, үсін улым зур булып, шатландырып, қуандырып, бәхет тауфиқлы булып. Яшәле ай кояштай, озын гомерле булып, гомерең кәсәләрендә бәхетең торсын тулып, егет булып, бүркет булып, үсин улым зур булып, шатландырып, куандырып, бәхет тауфиқлы булып, егет булып, бүркет булып, үсин улым зур булып, шатландырып, куандырып, бәхет тауфиқлы булып. Уллы кеше, улың ту, куаныш, ғазиз әткәй, әнкәйеңә, бул син улым, тояныш. Егет булып, бүркет булып, үсин улым зур булып, шатландырып, куандырып, бәхет тауфиқлы булып, егет булып, бүркет булып, үсин улым зур булып, шатландырып, куандырып, бәхет тауфиқлы булып, шатландырып, куандырып, бәхет тауфиқлы булып. Әниләргә киңәш. Малайларны кечкенә вакытта иркәләүдән курыкмагыз. Яратуыгызны гел белдереп торыгыз. Сез аның киләчәктә хатын-кыз белән ике арадагы мөнәсәбәтләренә нигез саласыз. Ә менә яшүсмер малайыгызны алдыгызга утыртып сөю дөрес түгел. Сезнең иркәләү, назлавыгыз аңарда дөрес булмаган тәэсир калдырырга мөмкин. Улыгыз ничә яшьтә генә булмасын, аның кыюлыгын күреп мактап торыгыз. Аның янында үзегезне көчсез, яклауга мохтаҗ хатын-кыз итеп күрсәтегез. Улыгызны өф итеп кенә үстермәгез. Үзе тотып карамыйча, чәйнекнең чынлап та кайнар икәненә ышанмаячак бит ул. Малайларны гел ачуланып тору, аларда дөньяга карата үч тудыра. Тонылган инглиз педагогы Роджер Эшемнең мондый сүзләре бар. Ир балада тырышып уку теләгән фақат мактап кына уятып була. Улыгызны ялгызыгыз гына үстерәсез икән, аны һич шиксез берәр спорт түгәрәгенә бирегез. Түгәрәкнең җитәкчесе ир-ат булсын. Киңәш сорардай ир-ат дусты булырга тиеш аны. Минем нәни малайымның нәни шатлыклары бар. Нәни кайгылары да бар. Кемдә юк инде моңсар. Кайгысы да, шатлыгы да бар була да юк була, тик
әнисе йөрәгенә һәммәсе кереп тула. Таулар булып калкалар, ут сулар кайный тауда, чылтырый тынмас чишмәләр, сүнмәс ялкыннар яна. Шушы бәләкәй малайының кайгы шатлыкларыннан бер минутлык елмаюы, бер минутлык зарыннан әнисенең күзләреннән ташкын ташарга тора, әнисенең күкрәгеннән вулкан атарга тора. Бәләкәшем минең, көтеп алган күңел кошым минең, бәхет тәүфыйк бирсен Аллакаем, син бит минең таянычкаем, бәхет тәүфыйк бирсен Аллакаем, син бит минең таянычкаем. Бәллүр бишекләрдә үсәрсең, ир җигеткәе булып җитәрсең, хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашындай очып кына кайтып җитәрсең, хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашындай очып кына кайтып җитәрсең. Эх, син улым, улым улыккаем, кояш нурым, айым, йолдызкаем, очар канат кайларың сынмасын, гомеркәең тик шатлыкта уссын, очар канат кайларың сынмасын, гомерең тик шатлыкларда уссын. Бәллүр бишекләрдә үсәрсең, ир җигеткәе булып җитәрсең, хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашындай очып кына кайтып җитәрсең, хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашындай очып кына кайтып җитәрсең. Эх, син улым, улым син улгынам, киләчәктә терәгем булгына, көч һәм гайрәт булсын юлдашларың, ышанычлы булсын гел дусларың, көч һәм гайрәт булсын юлдашларың, ышанычлы булсын дусларың. Бәллүр бишекләрдә үсәрсең, ир җигеткәе булып җитәрсең, хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашындай очып кына кайтып җитәрсең, хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, әнияте диеп кенә кайтып җитәрсең, хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашындай очып кына кайтып җитәрсең, хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашындай очып кына кайтып җитәрсең, әнияте диеп кенә кайтып җитәрсең. Әтиләргә киңәш.
Улыгызның күз яшьләреннән үпелмәгез. Аны сүз белән шиметмәгез, бигрәк тә иптәшләр янында. Улыгызның гел яныгызда шулавына ачуланмагыз. Киресенчә, кадак какканда, ширеп барганда, базардан бәрәңге алып кайтканда, гәрчә улыгыз иш кенә бәрәңге күтәрә алса да, аның ярдәме алыштыргысыз булган әйтегез. Үз кешенә ышанып үссен. Улыгызны кыйнамагыз. Көч куллану һәр вакыт үч алу теләге тудыра. Бала күңелендә бу теләк туплана килеп, ахыры аяныч булырга мөмкин. Джон Локның 1693 елда язган тәрбия турында кайбер фикерләр трактатында бик үтемле фикер бар. Кемдә кем улының хөрмәтен казанырга теләсә, ул кеше иң элек улын үзе хөрмәт итсен. Яшүсмерлек чорында малайлар өчен әти кеше авторитет булудан туктарга да мөмкин. Шит ират үз әтисенә караганда акыллырак, уңышлырак булып күренә аның өчен. Бер гыйбарәне ишеткәнегез булдымы икән? Кичкенә вакытында малай үзенең әтисеннән үрнәк ала. Яшүсмер чорда әтисен дөньяның бер булдыксызы дип саный. Ә инде үзе өйләнеп, балалар үстерә башлагач, әтисенең ярыйсы гына кеше булганына төшенә. Нәселемнең мин бер тәрәзәсе. Киреп ачып куйган дөньяга карап тора әллә ничә буын. Җир йөзендә нинди моң ага. Әткәмә һәм ерак бабайларга мин быелгы җәйнең гөлләрен, урманнарын, суын күрсәтәмен, улларымның ничек килгәнен. Керфек какмый кайчак төннәр чыгам, күрсеннәр дип таңнар атканын. Алар белгән кинең ничек итеп киләчәккә күчкән чакларын. Күзләремне мин дә бер йомармын. Соңгы төсен алып бу юлның, буыннарның өмет карашлары күзләренә күчәр улымның. Шул күзләрдән мин дә текәлермен бу дөньяга. Сагынып, җирсәп бер нәселемнең ачык тәрәзәсе киләчәктән ниләр күрсәтер. Күптән көтәйдем, иң тәти кешемнең сүзне әйтүен. Улым әти диде, фәрештәләр инде, күрергә берәүнең елмаеп көлүен. Иң булганы, безнең бәхеткә туганы, иң акыллы, иң мөләйим минем малаем. Иң булганы, безнең бәхеткә туганы, бу дөньядагы дәвамым минем малаем. Кызым әти диде, алдан беләйдем, сабыем бу сүзне иң назлы әйтүче. Кызым әти диде, димәк таный инде, димәк аңлый кемнәр яши аның өчен. Иң булганы, безнең бәхеткә туганы, һәр бала кебек гынапсыз безнең кызыбыз. Иң булганы, безнең бәхеткә туганы, матур күзләр иясе, мин аның әтисе. Онытылмаслык кичерешләр һәм ачышлар әле алда. Синең белән булыр җаным, тик булмам гел яныңда. Тәүге әти дип әйтүен, тәүге язын, тәүге көзен. Мин хәтерләрмен, ә син юк, ничек торырсың да үзең.
шулай тиешле күрәсең. Им булганы, безнең бәхеткә туганы, иң акыллы, иң мөлаем, минем малаем. Иң булганы, безнең бәхеткә туганы, матур күзләр иясе, мин аның әтисе. Балам әти диде. Хөрмәтле радио тыңлаучы, якын дусларыбыз, әле сез Нәсел тәрәзәсе исемле тапшыру тыңладыгыз. Тапшыруда Осия Юнысова, Харрас Әйюпов, Фирая Зиятдинова, Нурия Измайлова шигырьләре кулланылды. Сөембикә журналыннан Осия Галиуллина, Лилия Гәреева мәкаләләре алынды. Ә инде музыкаль яктан Салават Фатхетдинов башкаруындагы Нәни улым, Гөлнара Исмаева, Миләүшә Имаева башкаруындагы Улыма исемле җырлар, Илдар Шәрипов башкаруындагы Улым исемле җыр һәм дә Эссе төркеме башкаруындагы Балам әти диде җырлары бизәде.